النذير والداعي إلى الله بإذنه والسراج المنير. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Аллаһ Тәгалә әйтә, Ниса сүрәсе 61 аятьтә: Әләм тара иләлләзина язгумуна әннәһум аману бима унзиля иләйкә ва ма унзиля мин каблика юридуна ан ятахакаму иля ат-тагути ва кад умиру ан якфуру бихи ва юриду аш-шайтану ан юзиллахум далалан баида. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. Аллаһ Тәгалә бу аятьтә әйтә, күрәсеңме шуларны, ди, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә мөрәҗәгать итеп, күрәсеңме шуларны, алар дәгъва кылалар, без иман китердек сиңа иңгән әйбергә, ягъни Коръәнгә, һәм сиңа кадәр булган иңгән әйберләргә, ягъни пәйгамбәрләргә һәм аларга иңдерелгән китапларга иман китердек, дип. Һәм шул ук вакытта алар телиләр тагутка хөкемгә барырга, ягъни Аллаһның китабыннан башка һәм пәйгамбәрнең сөннәтеннән башка хөкемдарларга барып хөкем сорарга, хөкем алырга телиләр. Ә бит алар, киресенчә, көферлек кылырга боерылдылар, ягъни баш тартырга, ышанмаска, Аллаһтан башка һәм Аның пигамбәреннән башка булган хакимнәргә, хөкемнәргә мөрәҗәгать итмәскә. Һәм шайтан шулай иттереп аларны ерак адашу белән адаштыра, шушы эшләренә этәреп. Һәм Аллаһ Тәгалә монда әйтә, ерак адашу белән, чөнки якын адашу булса, бәләкәй урманда адашкан кеше йөри-йөри барыбер чыга. Әмма калын урман, ерак адашуга кереп киткән кеше инде кереп һәлак була, ягъни исән чыга алмый. Һәм әгәр аларга әйтелсә, Килегез сез Аллаһ иңдергән Китапка, ягъни Аллаһның шәригатенә, Коръән буенча хөкем кылыгыз, дип әйтелсә, һәм Аның Расүленә, Аллаһның илчесенә килегез дип, ягъни хөкем кылыр өчен, бәхәс-низагларны чишәр өчен, Аллаһның Китабына, Аллаһка һәм дә Аның сөннәтенә, пәйгамбәргә килегез дип әйтсәң, аларга, Рәәйтәл мунафикыйнә ясуддуна ганкә судуда, алар тәкәбберләнеп, эреләнеп баш тартырлар Аллаһның Китабы буенча яки пәйгамбәрнең сөннәте буенча хөкем кылудан, аларга мөрәҗәгать итүдән, дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Әмма мөэминнәр турында Коръәндә килә, Аллаһ Тәгалә әйткән, әгәр аларга Коръәнгә, ягъни мөэминнәргә, Коръәнгә һәм пәйгамбәргә иярегез, дип әйтелсә, алар сәмигънә вә атагънә дип, ягъни ишеттек һәм буйсындык дип әйтерләр һәм Коръәнне, пәйгамбәрнең сөннәтен ишетеп, тыңлап, аңа буйсынырлар, ягъни һич бернинди каршылыксыз аны үтәрләр, боерыкларын Аллаһның һәм дә пәйгамбәрнең. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, Бәшширил мунафикыйнә би әннә ләһум газабән, газабән әлимә. Һәм шатландыр монафикъларны, ягъни икейөзле кешеләрне аларга авырттыручы газап булуы турында. Ягъни шатландыру инде бу кисәтү, ягъни, әлбәттә, ул аларга шатлык китермәячәк, киресенчә, кайгы китерәчәк, авырттыручы газап белән. Монафикълар инде алар Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм заманында Мәккәдә булмаганнар. Ягъни мөэминнәрне җәфа кылганда иман китергәннәре өчен, Аллаһ Тәгаләгә ышанганнары өчен, ширек кылмаганнары өчен җәфалаганнар, үтергәннәр, интектергәннәр, малларын талаганнар. Әмма монафикълар һиҗрәт кылганнан соң, Мәдинәгә күчкәннән соң, мөселманнарга ирек булгач, Һич бернинди куркусыз Аллаһка гыйбадәт кыла башлагач, намазларын укый, уразасын тотарга ирек булгач, шул заманда монафикълар барлыкка килә һәм Аллаһ Тәгалә. Тәгалә шулар турында әйтә. Шуңа күрә дә монафикълар алар мөселманнар, мөэминнәр арасында алар авыр заманда түгел, мәсәлән, совет заманында, атеистлар заманында юк. Бәлки, киресенчә, шушындый ирек булган заманда намаз укудан беркем тыймый, ураза тотырга мөмкинчелек бар, мөмкинчелегең булса, хаҗга барырга була, зәкятеңне түләүдән тыймый беркем дә, Аллаһка иман китердем дип, Иман шартларын кабул итүдән, ышанудан гына түгел, аны кешеләргә аңлатудан да, кешеләргә җиткерүдән дә, иман, ислам турында, кешеләрне исламга, иманга чакырудан беркем дә тыймый. Менә шушы заманда мөселманнар арасында монафыйклар була һәм күбәя. Аллаһ Тәгалә шуңа күрә иң беренче Бакара сүрәсе Коръәннең башында бит инде Бакара сүрәсенең башында Әлиф Ләм Мим дип мөэминнәрнең сыйфатлары турында әйтсә, шуның артыннан ук инде монафикълар турында Аллаһ Тәгалә аятьләр китерә. Ягъни Коръәннең башында ук. Һәм бу әйберләр турында без белергә, аңларга һәм башкаларга да җиткерергә тиеш һәм икейөзле булудан, монафикълардан сакланырга кирәк. Ул инде теге мәчеткә килеп намаз укып, аннан качып кына чиркәүгә барып чукынып йөрү дигән сүз түгел, бәлки ул монафикълар бит инде алар мөселманнар арасында яшәп, алар белән бергә Алар күргәндә гыйбадәт кылып, алар күрмәгәндә гыйбадәт кылмаучы, Аллаһны танымаучы кешеләр. Икейөзле. Шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтә, Инналлаһа җами'ул мунафикыйна вәл кафирина фи җәһәннәмә җәми'а. Аллаһ Тәгалә җыяр ул монафикъларны, икейөзле кешеләрне һәм кяферләрне җәһәннәмдә бергә, ди. Алар инде дөньялыкта мөселманнар арасында йөрсәләр дә, кыямәттә җәһәннәмдә алар кяферләр белән бергә булырлар. Иннәл мунафикыйнә юхадиуналлаһа ва һуа хадиухум ва иза каму иләс-салати каму кусала каму кусала юраунан-наса ва ла язкуруналлаһа илла калила. Һәм бу монафикъларның сыйфаты турында ничегрәк белергә була яки ниндирәк кешеләр алар? Аллаһ Тәгалә әйтә, Ул монафикълар Аллаһ Тәгаләне алдыйлар, ләкин Аллаһ Тәгалә аларны үзе алдый, чөнки Аллаһ Тәгалә күңелләрдә булган серләрне белүче. Аллаһ Тәгалә аларга шунда ук җәзасын бирми. Алар Аллаһ Тәгалә белми дип уйлап, аңламыйча, наданлыклары аркасында Аллаһны алдыйбыз дип уйлыйлар, ләкин Аллаһ Тәгалә үзе аларны алдаучы. Һәм әгәр алар намазга бассалар, ялкауланып намазга басалар кешеләргә күрсәтер өчен генә. Ягъни кешеләргә күренер өчен генә намаз укыйлар. Хәзерге безнең җәмгыятьтә дә инде бар шундый кешеләр, бигрәк тә инде түрәләр арасында, дәрәҗәле кешеләр арасында була. Мөселманнар янына килеп намаз укып, аннан соң инде мөселман түгелләр янында, мәсәлән, шул ук насаралар янында чиркәүгә кереп, шәм куеп яки башка менә шушындый кешеләр бар. Һәм бу инде ачыктан-ачык монафикълар, ягъни бер юлы ике динне дә тота торган, ике диннең гыйбадәтен дә үти торган бу инде ачыктан-ачыклары бар, беленеп тора торган. Ләкин бар шундыйлары, Алар инде, мәсәлән, барып чукынмаса да, мөселманнар булганда алар кебек гыйбадәт кылган булып, иренгән хәлдә дигән үсәләр, ягъни гыйбадәтләрне белеп итеп түгел, ә кешеләр күрсен дип, кешеләргә иярер өчен, кешеләргә күренер өчен гыйбадәт кыла, җиренә җиткереп, белеп, аңлап түгел. Вә лә язкуруналлаһа илля калиля. Һәм алар Аллаһ Тәгаләне әз искә алалар, әз зикер итәләр, ди. Мөэмин кеше һәрвакыт Аллаһ Тәгаләне искә алып тора. Ул гыйбадәтендә булсын, дөньялыгында булсын, һәрбер кылган эшен бисмилла белән, һәрбер хәерле эшен уң аяк белән, уң кул белән Аллаһ Тәгаләне мактап, төш күрсә дә, әлхәмдүлилләһ дип, яхшы әйбер күрсә дә, машалла дип, мәсәлән, һәрбер эшендә Аллаһ Тәгаләне искә алып тора. Мөселман белән күрешкәндә дә, әссәламү алейкум дип, Аллаһ Тәгаләнең сәлам дигән исемен искә алып, ягъни һәрвакыт, һәр эшендә Аллаһ Тәгаләне зикер итеп тора. Ләкин ул монафикълар Аллаһ Тәгаләне бик аз, алар да зикер итәләр, ягъни бу зикер итми дигән сүз түгел, мөселманнар янында алар мөселман кебек, ләкин мөэминнәр белән чагыштырганда, алар Аллаһ Тәгаләне бик аз зикер итәләр. Шуңа күрә дә инде андый кешеләр Аллаһ Тәгаләне зикер итә икән күп итеп, ул инде аның мөэминлек билгесе булып тора. Ләкин монафикъ кеше ул инде Аллаһ Тәгаләне күп зикер итми. Мөселман янында ул мөселман кебек күренсә дә, башка вакытта ул күренә, Аллаһ Тәгаләне искә алмау белән беленә, аерылып тора. Монафикълар шулай иттереп наданлыклары, гыйлемнәре һәм акыллары аз булу сәбәпле, бөтен серләрне белүче Аллаһ Тәгаләне алдыйбыз дип ышаналар. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйткән, Инналлаһа я'муру бил-гадли иләл-җәннәти фимә ябду лин-наси вә ягъдилу бихи илән-нари. Аллаһ Тәгалә бер бәндәне ди җәннәткә кертә торган эшләр эшләтә, кешеләр уйлаганча ди, кешеләр күргәнчә, кешеләр күрәләр, бу кеше җәннәт гамәлләре эшли дип. Мәсәлән, мәчетләр сала, анда ярдәм итә мәчетләргә, имамнарга яки мәдрәсәләргә һәм башка. Ләкин күрәбез, шул ук вакытта чиркәүләр дә сала. Ягъни бу кешене берничек тә инде Әгәр ул мөселман икән, Аллаһка гыйбадәт кыла торган һәм киресенчә, инде потларга, тагутка гыйбадәт кыла торган йорт сала икән, ул берничек тә мөэмин мөселман була алмый. Андый кешеләр күп. Һәм инде аларның башкалары шундый кешеләрне менә бу яхшы кешеләр, үрнәк дип, алар бернинди дә үрнәк була алмый. Һәм инде чагыштырырга була, ягъни ничек итеп хәзерге хәлдәге җәмгыятьтәге вазгыятьне Элекке заманнардагы Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм заманында яки аңа чаклы бит инде Кәгъбәтулла җимерелгәч, сулар басып, аны бит инде мөшрикләр, Мәккә, Курайшлар аны кире төзиләр. Ләкин кире төзегәндә хәзерге вакытта да инде хаҗга нигә баручылар да бар, хәзер инде интернет аркылы да күрергә була Кәгъбәтулланы. Ягъни һәркем белә, ул хәзерге вакытта шакмаклы. Ләкин ул элек Ибраһим пәйгамбәр заманыннан бирле инде ике почмаклы, бер башы түгәрәк булган. Хәзерге вакытта аның нигезе түгәрәк җире бит инде бер ягы түгәрәк булган җире һаман да бар. Ләкин тарихларда килгәнчә, шушы җимерелгәннән соң, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әле пәйгамбәр килгәнче заманда була бит инде, чөнки кара ташны аннан куйдырталар бит, аннан куйдырталар шушы Кәгъбәне килеп төзегәндә. Аны шакмаклы итеп төзиләр ни өчен? Бу мөшрикләр булсалар да, Курайшның башлыклары акчалары җитми, аны зур итеп, түгәрәк башлы итеп төзергә һәм Ягъни харам булмаган, хәзерге заман, ягъни гомумән чиста булган маллар, акчалар белән генә төзергә карар кылалар алар. Төрле вакытта заманда бит инде аларда булган, мәсәлән, харам булган кәсепләр, юллар, аның белән кәсеп итүчеләр дә булган, мәсәлән, зиначы хатыннарны анда теге зина кылу йортлары тотканнар, шуннан кергән акчалар булырга мөмкин, яки башка төрле кешеләрдән талаган, талап алган маллар. Шуңа күрә дә шундый малларны алмаганнар. Тарихларда килгәнчә, шул сәбәпле, ягъни аны бөтен килеш элеккечә төзи алмаганнар, ә шушындый Ягъни һәрбер кеше мөселман гына түгел, мөселман түгел кеше дә белә торган гөнаһ эшләрдән кеше үтереп, кеше талап, кеше рәнҗетеп алынган малларны кушмаганнар. Шуның аркасында инде акчалар җитмәү аркасында шакмаклы итеп төзегәннәр һәм хәзерге көнгә хәтле ул шушындый шакмаклы хәлдә, бер ягы түгәрәк түгел. Ул вакытта, ягъни мөшрик булсалар да, кеше затлы булган. Ягъни дәрәҗәсе өчен тырышкан, пычрак эшләрдән шул ук бит инде анда Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм заманында аңа чаклы да бит инде әле пәйгамбәрлек килгәнче дә берәрсен рәнҗетсәләр, шул Мәккә Кәгъбә янындагы Курайшларның башлыклары җыела торган, халык җыела торган җиргә анда килеп бит инде кычкыра торган булган. Кычкырса иде, миңа ярдәм итегез, мине рәнҗеттеләр дип, шушы Курайшларның башлыклары үзләре килеп, ул кешеләргә җәбер-золым кылынган кешеләргә ярдәм иткәннәр. Хәзерге вакытта карасак инде, хәзер инде андый мөшрикләр дә юк, утка тартынучылар юк кебек. Ләкин Әле ул теге чит кеше генә түгел, вазыйфасы булган, рәнҗетелгән кешеләргә ярдәм итергә, мазлумнарны коткарырга тиешле вазыйфасы булган кешеләр, мәсәлән, Алар кеше хакын үтәми, рәнҗетелгән кешенең киресенчә аны золым кылырга мөмкин. Ул инде теге җинаятьләрдә һәм башка эшләрдә генә түгел, хәтта шушы кәсеп белән бәйле эшләрдә дә хәзерге заманда таралган бу җәмгыятьтә мәсәлән откат дигән ни дигән, ягъни кеше хәләл эш эшлим дисә дә, харам әйбер таптыралар, ягъни мөселман дигән кешеләр. Чөнки бит инде бу җәмгыятьтә бит Кяферләр генә яшәми, мөселманнар да җитәрлек. Менә монда әлхәмдүлилләһ халык булган, сезнең туганнарыгыз бар, хатыннар бар, аталар бар, аналар бар, бертуганнар бар. Алар барысы да бит инде шушы кайберләре урыннарда эшлиләр. Бөтенесе дә менә шушындый харам булган әйберләр белән. Ягъни мәчеткә килеп гыйбадәт кылырга мөмкин, Аллаһ Тәгаләгә ышанам дип, ләкин шул ук вакытта инде Шәригатькә каршы булган ачыктан-ачык эшләр эшләргә мөмкин. Менә бу инде икейөзлелекнең билгеләренә Аллаһ Тәгаләне әз зикер итү һәм гыйбадәтләрен һәм алар менә бу әле намаз укучылар турында Аллаһ Тәгалә әйтә. Алар ялкауланып намаз укыйлар ди. Ә намаз укымаган мөселманнар турында нәрсә әйтергә кирәк? Ялкауланып намаз укулары монафикълык билгесе булса, ә бөтенләй намаз укымаган кешене Ничек дип әйтергә була? Ул чын мосылман дип әйтеп буламы? Шушы, ягъни бу турыда уйлап уйласыннар һәрбер кеше. Аллаһ Тәгаләгә иман китердем дикән инде ул, намазларын, ким дигәндә намазларын ялкауланмыйча укырга тиеш. Намаз уку ул иманның билгесе булып тора. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, Мәсәлүл мунафикы кәмәсәли шәти гайрати бәйнә ганамәйни, тәгыйру илә һәзиһи марратан вә илә һәзиһи марратан лә тәдри әйюһумә тәттәбиу. Монафикларга караганда кәферләр алар ачык билгеле. Ягъни алар алдап, кеше алдап яки Аллаһ Тәгаләне алдарга тырышмыйлар, ачыктан-ачык үзләренең кяфер икәнлекләрен, Аллаһ Тәгаләдән баш тартуларын белгертәләр. Шуның белән алар, билгеле, алар белән мөгамәлә кылу җайлы. Ләкин монафикълар, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм шушы хәдистә әйткәнчә, ул ди, адашкан сарык кебек ди. Ике көтү арасындагы Берсенә килә ди, аны үз итмиләр, чит-ят, сөзеп җибәрәләр ди, икенче көтү янына чабып килә, алары да аны сөзеп җибәрә ди. Ягъни алар, андый кешене кяферләр дә үз итми һәм дә мөэминнәр, мөселманнар да үз итмиләр. Һәм икенче хәдис шушы ук шул ук мәгънәдәге икенче риваятьтә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Кыямәт көнендә монафикның мисалы ди, ул адашкан сарык кебек ди. Ике көтү арасында йөри ди, тегесенә барса да, аны сөзеп җибәрәләр, монсына килсә дә, аны сөзеп җибәрәләр, ди. Ягъни шушындый мисал китерә. Ягъни ул мөэминнәрдән дә түгел һәм ул ачык кяферләрдән дә түгел, шуңа күрә аның хәле тагы да яманрак. Аллаһ Тәгалә әйтә, Иннәл мунафикыйнә фид-даркил әсфәли минән-нари вә лән тәҗидә ләһум насыйра. Монафикълар алар җәһәннәмнең иң төбендә, ягъни кяферләргә караганда да төптәрәк, катырак газап кылыначаклар һәм аларга һичбер ярдәм итүчене тапмассың, ди. Хәзерге вакытта, мәсәлән, Мөселманнар арасында монафикълар дигәннәр, алар кяфер арасында булмый бит инде, мөселманнар арасында була. Монафикъ ике йөзле кеше ул кяфер арасында йөрми. Безнең арада йөри торган кешеләр. Мәсәлән, шул ук Аллаһ Тәгаләнең дине турында инде шәригать инде ул искергән яки шәригать искергән дип әйтмиләр инде. Хөкемнәр алар Коръәндә булган, алар бит инде пәйгамбәр вакытында инде 1000 елдан артык үткән. Хәзер инде тормыш башкача, яңача. Итәргә кирәк, алай яшәп булмый дигән сүз менә бу ачыктан-ачык монафикълык билгесе. Аллаһ Тәгаләнең шәригате үзгәрми. Башка законнар, кануннар, бәндәләр тагут чыгарган, алар үзгәреп тора көн саен. Бүген ак булса, иртәгә кара була, ләкин Аллаһ Тәгаләнең шәригате һичбер кайчан үзгәрми. Коръән һәм сөннәт ул шул килеш кала һәм шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә әйткән, Ягъни, монафикътан аермасы мөэминнәрнең Аллаһ Тәгаләнең китабына һәм пәйгамбәренең сөннәтенә килегез дисәң, алар ишеттек һәм буйсындык дип әйтәләр, әмма монафикълар алар тәкәбберләнеп, ягъни бу иске бит инде, без хәзер яңача, ягъни аны дөрес итеп аңламаганнар элеккеләр, менә без хәзер яңача дөрес итеп аңлатабыз диючеләр ул мөселманнар арасында, ягъни Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткәнчә, голәмәү салатин дигән, солтан галимнәре дигән галимнәр булыр дигән. Ягъни солтаннар, башлыклар, хуҗалар нәрсә теләсә, шуны дин исеменнән алар галим, белемле булырлар, ләкин алар солтан кушкан буенча, Аллаһ Тәгалә, пәйгамбәр кушкан буенча эшләмәсләр дигән. Менә шушындыйлар, алар инде Динне үзгәртергә төрле, ягъни белемле кешеләр дә булырга мөмкин. Һәм Аллаһ Тәгалә алар турында Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтте һәм кисәтте. Шуңа күрә без аларга карарга тиеш түгел, ә Аллаһ Тәгалә кушкан Пәйгамбәребез сөннәте билгеле, шуның буенча барырга, шуңа иярергә тиеш. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, Пәйгамбәрне дә кисәткән, Йә әйюһән нәбийю лә тутигыйл кафирина вәл мунафикыйна инналлаһа кәнә алимән хәкимә. Әй пәйгамбәр, ди, буйсынма син, итагать кылма кяферләргә һәм монафикъларга, Аллаһ Тәгалә ул белүче һәрбер нәрсәне һәм хөкемдар, ягъни хөкем кылучы Аллаһ Тәгалә, алар түгел, тагут түгел. Шуңа күрә дә Ягъни, мөселманнар өчен менә болай файдалы бит инде, динебезне илтер өчен менә шулай итергә кирәк иде, теге бу әйберне инде үтәмәсәк тә була, монсын тегеләй итергә кирәк, болай итергә кирәк, дип төрле, ягъни ялган максатлар белән алда Аллаһ Тәгалә әйткәннән, Коръәндә бит алай димәгән, киресенчә әйткән, ә алар инде менә динебезне тотар өчен, исламны куәтләр өчен менә әзрәк инде шунда теге харамны хәләл дип тә Әйтергә мөмкиннәр, тиешле әйберне тиеш түгел дә дип әйтә, аны динне үзгәртергә инде ничек тә. Иске булган, хәзер менә яңартабыз, бу ислам дине барыбер шулай кала фәлән дигән бит. Алдаучылар бар, ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә кисәткәнчә, кяферләргә һәм монафикъларга итагать кылма, Аллаһ Тәгалә белүче һәм хөкем итүче дигән. Шуңа күрә дә, йә иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгалә безгә кушты, Коръәндә әйтелде, ул монафикълар турында да алар бар, алар безнең арада, ләкин Аллаһ Тәгалә әйткәнчә, итагать кылыгыз Аллаһ Тәгаләгә, аның китабына, пәйгамбәренә һәм аның сөннәтенә һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм безгә шушы ике әйберне калдырды, шуңа ныгытып ияләшсәгез, адашмассыз, диде. Инде Аллаһ Тәгалә барчаларыбызның да иманнарыбызны куәтле кылсын, икейөзлелектән, монафикълыктан сакласын, чөнки сәхабәләр дә Гомәр радиаллаһу анһуга хәтле, хәтта бит инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең аның сер хуҗасы булган бер сәхабәләрдән инде шушы кемнәр монафикъ икәнен әйткән булган һәм башкаларга әйтмәскә кушкан һәм үзе исән вакытта. Шуннан соң хәтта Гомәр радиаллаһу анһу барып сорый торган булган, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм мине шул мунафиклар исемлегендә әйтмәдеме дип сорый торган булган. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгаләне күп зикер итүчеләргә, иншалла, намазларына игътибарлы булучыларга, ялкауланмаучыларга Аллаһ Тәгалә үзе саклар, иншалла. Әмма инде кемнәр намазларына ялкаулансалар, Аллаһ Тәгаләне әз зикер итсәләр, аларның күңелләренә инде икейөзлелек керүе мөмкин. Аллаһ Тәгалә барчаларыбызны да сакласын андый фетнәләрдән, икейөзлелектән, үзенең рәхмәте белән иманнарыбызны куәтле кылсын һәм бу дөньяда, ахирәттә үзенең рәхмәтләренә ирешүләребезне барчаларыбызга да насыйп кылса иде. عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه هو السميع العليم الغفور الرحيم المجيب الدعاء وتوبوا إلى الله أيها المؤمنون لعلكم تفلحون إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين خصوصا على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن نورين وعلي المرتضى رضوان الله عليهم أجمعين اللهم ارحم الخلفاء الراشدين والأمراء الماضين الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون اللهم انصر من نصر الدين واغفر من خذل الدين اللهم انصر من نصر الدين واغفر من خذل الدين اللهم انصر من نصر الدين واغفر من خذل الدين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واستغفروه يغفر لكم، وأقيموا الصلاة.